Салату вассаламу аля расулиллах. Намаз дәрисләренең китапның ахырына җитеп киләбез инде иншалла. Алхамдулилlah, Рәҗәб аена кердек. Димәк, Рәҗәптән соң Шәгъбан, Шәгъбаннан соң Рамазан. 2 ай вакыт калды. 2 ай вакыт калды, шуңа күрә кырсакларыгызны тренировать итә башлагыз. Уразалар белән калепләрегезне әзерли башлагыз. Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорап, исән имин Рамазанны күрергә насыйп итсәң дип, көндезләренең уразаларын ризык кылсаң иде, кичләренең кыямнарын насыйп итсәң дип, Аллаһ Тәгаләдән сорагыз, чөнки әле ул Рамазанга кемдер ирешә дә алмый, китеп бара. Кемдер ирешеп тә сәламәтлеге булмый, ураза тота алмый, шулай бит. Кыямга килә алмый, һәм башка. Шуңа күрә кем ураза тота алмый, әзерләнегез башка яктан күбрәк ибадат кылырга, чөнки Рамазан ул ураза айы булса да, ул ураза гына түгел, ураза белән генә шикләнми. Мәсәлән, кемнеңдер авыруы булырга мөмкин, һәм ураза тотса, аның ул авыруы көчәерге мөмкин. Аның сәламәтлегенә, тормышына зыян килергә мөмкин. Без беләбез, шәригатьтә бер Аллаһның хөкеме дә адәм баласының тормышына каршы бармый. Шулай бит? Хәтта намазны басып уку фарыз булса да, әгәр дә синең аягыңа басып намаз укырга хәлең булмаса, ул фарызлык төшә, шулаймы? Ул төшә. Һәм син утырып укыйсың. Әгәр дә утырып укырга да хәлең булмаса, ансы да төшә. Ятып укыйсың. Тахаратсыз намаз юк. Ләкин су юк икән, тахарат алырга мөмкин. Яки мәсәлән син каядыр юлда калдың, салкында, суың бар, ләкин мәсәлән 15 градус, 20 градуста син хәзер тахарат алсаң, туңачаксың, һәм сиңа зыян киләчәк. Алхамдулилlah, таяммум. Шуңа күрә шәригать безне үтерергә килмәде. Шәригать безне яшәтергә килде. Шуңа күрә кемнең мәсәлән сәламәтлегенә зыян килә икән, уразадан Аллаһ Тәгалә аңа җиңеллек бирде. Шулай бит, җиңеллек бирде. Ул каза кыла, кем каза кыла алмый, каза да кыла алмый. Ул фидия садакасын бирә, ләкин мөселман кешесе, мин ураза тота алмыйм, миңа рөхсәт тотмаска дип куанып утырмасын, тынычланып. Ул беренчедән шатлык түгел, ураза тота алмавың. Ураза тота алуың шатлык. Ураза тота алмавың түгел. Беренчедән, икенчедән Рамазан айы ураза гына түгел. Шуңа күрә һәркем әзерләнсен, аның көченнән нәрсә килә, кемдер ифтарлар әзерли, кемдер хайыр садакалар бирә, кемдер закатын чыгара, кемнеңдер проблемасын хәл итә. Чөнки Рамазан бәрәкәт айы. Ул бик зур бәрәкәт. Кемдер бөтенләй намаз дөньясына кирип китә. Аның бит әле кыямнары бар. Беләбез, тахаҗуд, шушы таравих намазлары бар. Алхамдулилlah, аларны без укый алабыз, заг итеп сәҗдәләр кылып, нитеп әзерләнеп, шулай бит инде кемдер җәмәгатькә килә, кемдер хатын-кызлар инде идә укыганда, идә укыйлар, алхамдулилlah. Башка нәфилләр бар. Хәтта үзегез Рамазан аеның расписание җадвалын төзеп куйсагыз була, алдан әзерләнеп, көн сайын духа намаз укыйм, Алла бирсә, көн сайын бер калдырмыйча. Алла бирсә, иртә кич зикрләрне әзерләнәм, бернинди калдырмыйча, фәлән кадәр Коръан укыйм, Алла бирсә калдырмыйча, фәлән кадәр тәфсир укыйм, калдырмыйча, әзерләгез үзегезне. Алхамдулилlah, ничек диләр әле, курыккан эш хәерле була диләр. Без монда курыкмыйбыз, без кайгырабыз. Чөнки кунак килгәнне мич башында көтеп ятсаң, әзерлексез, өеңне җыештырмасаң, ашарыңа пешермәсәң, идәннәреңне юмасаң, ул кунакны зурлый алмыйсың. Кунак килгәч кенә, әйдә утырып тор инде, чәйемне куям, җумыркамны пешерәм дип кенә, алай гына кунак итеп булмый. Шуның кебек Аллаһның кунагы килә, бәлки тормышыбызда соңгы тапкыр киләдер, беркемнең дә гарантиясе юк. Фәлән ел яшәячәксең дип. Шуңа күрә әзер булыгыз, әзерләнегез иншалла. Менә бу дагын бер әзерлек инде. Әзерлек безнең.
иншалла. Без сезнең белән намазның инде ахыр өлешенә килеп җиттек һәм әттәхиятләрне укыганнан соң салават әйттек һәм әйттек сезнең белән иң хәерле, иң изге салават, кайсы салават дидек? Намаздагы салават дидек. Чөнки үземнең әллә ничә тапкыр күргәнем бар, менә шушындый кагазда салаваты кәбирәләр, башка шундый озын салаватлар килә инде, зур салаватлар дип әйтелә инде ул. Аның инде укып китсәң, чәчләрең үрә тора, күзләрең тона, гомереңдә бер укысаң, намазыңда укымасаң була бүтәм, ураза тотмасаң да була, хаҗга барып тормасаң да була, садака биреп тормасаң да була, бөтен гөнаһларың кичерелә, бер генә салават укыйсың. Менә бу намазда укылган салаваттан да зур салават юк. Шуңа күрә менә бу салават моның белән без пәйгамбәребезгә алейһиссалату вассалам аның гаиләсенә, гаилә әһелләренә без дуа кылабыз. Шулай бит Аллаһ Тәгаләдән сәламе булсын дип, салаваты булсын дип, бәрәкәте булсын дип дуа кылабыз. Һәм инде аннарысын менә бу шушы салават белән безнең инде намаз ахырында дуа вакыты килеп җитә. Шуңа күрә күбебез инде китапта язылганча Раббана дугасын укыйбыз. Әйттек, ул бик изге дуга дидек. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аны бик яраткан, хәтта күп дуганың ахырында шуны кыла торган булган. Ләкин Аллаһның илчесе ул дуга белән генә шикләнмәгән. Шулай бит? Шикләнмәгән һәм менә шуларның иң әһәмиятләренең берсе намаз ахырында кылына торган дугаларның иң әһәмиятләренең берсе дүрт нәрсәдән Аллаһ Тәгаләгә сыйыну. Дүрт нәрсәнең явызлыгыннан мине сакла дип. Дүрт нәрсәдән сакла мине дип. Бу хадис килә Абу Хурайра радиллаһу анһудан. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, әгәр берегез намазында тәшәһһүдне тамамласа, Аллаһ Тәгаләгә дүрт нәрсәдән сыйынып шушы сүзләрне әйтсен дигән. Аллаһумма инни аъуҙу бика мин азаби джаханнам. Я Аллаһ, я Раббым, мин сиңа джаханнам газабыннан сыйынам, ягъни мине джаханнам газабыннан сакла. Ва мин азабил кабр, һәм кабр газабыннан сакла. Ва мин фитнатил махья вал мамат, мине яшаеш, махья яшаеш, мамат үлем. Мине яшаеш һәм үлем фитнәсеннән сакла. Ва мин шарри фитнатил масихид даджал, һәм даджал фитнәсенең явызлыгыннан сакла мине дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безгә дуа кылырга өйрәтте. Һәм менә монда инде дүрт нәрсә, бу Бухари Муслим җыентыкларында килә хадис, дүрт нәрсәдән сакла. Иң беренчесе килде җәһәннәм газабы. Шулай бит. Беләбез, җәһәннәм бар, җәннәттә бар, ләкин җәһәннәмнең дә барлыгын онытырга ярамый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләне яратабыз, Аллаһка гыйбадәт кылабыз, җәннәтенә өметләнәбез, әмма бер кемнең дә җәһәннәмгә кирмәс дигән гарантиясе юк. Шуңа күрә җәһәннәм газабыннан да куркабыз. Шулай бит? Өметләнәбез җәннәткә, куркабыз Аллаһның газабыннан, җәһәннәменнән. Чөнки бер кем дә белмәй, ахыр урыны кая буласын. Белми. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Кай вакыт кеше сезнең күз алдыгызда ди, сез күргәндә ди, җәннәт әһелләренең гамәлләрен кыла ди. Ахыр чиктә аның белән җәннәт арасында бер терсәк кенә ара кала ди. Бер терсәк ара кала ди. Соңыннан тәкъдире, язмышы үзенекен алып, аны җиңеп, ул җәһәннәм әһелләренең гамәлен кыла башлый һәм ахырдан җәһәннәмгә төшеп китә ди. Ягъни Алла сакласын, инде ул нәрсәләрне күреп торабыз. Шулай бит инде Алла сакласын, безнең белән бергә мәчеткә йөреп, намаз укып, үзләренә кул салучылар да бар. Шулай бит, Алла сакласын, бу инде хәерле үлем түгел. Бу хәерле үлем түгел, бу бик хәерсез үлем. Алла сакласын. Һәм башка шундый мисаллар күп. Шуңа күрә җәһәннәм газабы. Раббым мине җәһәннәм утының газабыннан сакла, һәм чыннан да ул газаптан да зур хәлакәт, зур хәсрәт юк. Шулай бит инде беләбез, җәһәннәм
Аллаһы Тәгаләнең кыямәт көнендә кафирлар өчен әзерләгән шушы ут исеме инде, ут исеме. Ягъни шушы җәһәннәм чокыры. Шулай бит? Шуңа күрә беркемнең дә гарантия юк. Без Аллаһтан сорарга тиешбез. Раббым мине сакла, сакла, сакла дип, һәр даим намазлардан соң намазларда без сорарга тиешбез. Бу беренчесе. Кабер газабы. Галимнәребез әйтә, газап ике төрле була ди. Газап ике төрле була ди. Берсе газап, беренче газап барзахта, икенче газап кайда? Ахиратта. Адам баласы бу дөньяда яши. Бу дөнья дип атала бу, безнең дөньябыз. Шулай бит? Бу дөнья йорты. Ул монда яши һәм монда ул сынала. Адам баласы үлем фәрештәсе килеп җанын алып киткәннән соң ул күчә кая? Ул күчә ахиратка түгел, әле җәннәткә түгел, әле җәһәннәмгә түгел. Чөнки әле кыямәт булмады. Әле үлчәүләргә гамәлләр салынмады. Шулаймы? Әлбәттә, без хадисләрдән күрәбез, күпмедер кешеләр инде җәннәттә, инде җәһәннәмдә бар безгә күрсәтү өчен. Ләкин без беләбез, әлегә кыямәт көне җитмәде, әлегә үлчәүләр куелмады һәм нәрсә? Кешеләр әле җәннәткә, җәһәннәмгә китмәде. Безнең үлгән әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар, алар әле җәннәттә түгел. Һәм Алла сакласын инде, алар әле җәһәннәмдә түгел. Әмма алар барзах дигән тормышта. Бу кабер тормышы була инде. Бу кабер тормышы. Кабер бит инде ул безнең өчен кичкенә генә бер чокыр булып күренсә дә, бигрәк таның ләхәте тагын да бәләкәй. Шулай бит, әмма ләкин кабер тормышы бик зур, шуңа күрә галимнәребез әйтә, кайбер китапларда ул хадис дип килә, ләкин ул хадис түгел диләр. Аны хадис дип керткән генә дип әйтәләр. Каберләр яки җәннәт бакчаларының бер бакчасы, яки җәһәннәм чокырларының бер чокыры дип әйтәләр. Ләкин аның мәгънәсе дөрес. Ул хадисме юкмы? Инде Аллаһ белә, ләкин мәгънәсе дөрес. Шуннан да кемдер инде кабердә үк җәннәттә. Чөнки бик күп хадислар бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям килә, ничек итеп җәннәткә тәрәзә ачырлар ди. Һәм җәннәттәге хуш исләр, җәннәтнең җимешләре килеп керер ди. Аның салкын теге прохлада дип әйтәбез инде, каты бүлешлек түгел, кытып түгел. Аның салкын рәхәте килеп керер ди. Һәм ул кабердә җәннәт бакчасын көтеп ятыр ди, иншалла, җәннәттәге кебек. Кемдер инде Алла сакласын, аның каберендә ут газабы, аның каберендә фәрештәләр газаплыйлар, җәһәннәмгә тәрәзә ачыла, аның исләре яман, аның газабы инде аның каберен биләп ала. Кемдер инде җәһәннәмдә булмаса да җәһәннәмдә кебек була. Җәһәннәмдә кебек була. Менә шуңа күрә кабер тормышы бар, һәм без аңа иман китердек. Кайбер адашкан фиркалар, алар кабер газабын инкар итәләр. Алар әйтәләр, кабердә газап юк диләр. Ул инде хадисләрдә дә килә, мәсәлән, ничек дип килә, иң беренче Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга билгеле булмады. Билгеле булмады кабердә газап булуы. Ул аны белмәде. Чөнки ул каян белсен? Аллаһу Тәгалә аңа хәбәр итмәсә. Ләкин анда Гайша радиллаһу анһадан килә хадис, соңыннан Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга хәбәр бирде, җәһәннәмдә генә түгел газап, кабердә дә булачак. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бу хәлне белгәннән соң җәһәннәм белән бергә кабер газабыннан да сакла дип дуа кыла башлады. Шуңа күрә бик мөһим нәрсә, Раббым мине җәһәннәмнән сакла дип әйтәбез, һәм шулай ук Раббым мине кабер газабыннан саклай дип без Аллаһ Тәгаләгә дуа кылып сорыйбыз. Шуңа күрә икенчесе кабер газабы. Өченчесе махья вал мамат, яшәеш һәм үлем фитнәсе. Менә әйтәләр, газап ике төрле була дип, бит инде шулай бит. Беренчесе барзах газабы, икенчесе ахират газабы. Һәм менә шушы газапларга сәбәп кешенең фитнәләнүе, фитнәгә бирелүе. Һәм иң зур фитнә дип әйтелә инде ул даҗҗал фитнәсе. Һәм үлем фитнәсе дип килә, инде кичкенәрәк фитнәләр, алар тормыш фитнәләре дип килә.
Һәм менә монда инде әгәр дә үлем белән Дәҗҗал фитнәсенә керсәк, чөнки монда бит килә мин фитнәтил махья вал мамат, яшәеш һәм үлем фитнәсе, һәм Дәҗҗал фитнәсе дип. Шулай бит. Яшәештә нинди фитнәләр бар? Адам баласы дөньяга бирелә. Фитнәләнә дөнья белән. Чөнки дөнья нәрсә? Дөнья бик матур. Бигрәк тә соңгы вакытларда, әлхәмдүлилләh, дөньяларыбыз шул кадәр матурланды. Дөнья шул кадәр рәхәт. Ничә 13-нче елны мәле дөнья бетә дип тотынганнар. Бер җитәкчегә кердем дә, бер апага инде шулай әйтә, хәзрәт, бетермикән инде дөнья, бетермикән инде, нәрсә булыр микән инде? Соң әйтәм, Аллаһ кайчан язган, шунда бетә инде ул, әйтәм. Бу ел түгелме ди? Әйтәм, нигә шул кадәр бик борчыласың соң? Әле намазларыңны укый башламадың, шуңамы? Хәзрәт, ничә ел йортлар салдым, мунчаларны килә бетергән инде. Яңа машиналар алган инде, әйбәт кешечә генә яши башлагач үләсе булыр микән инде дип уйлап торам ди. Намаз укымыйм дип түгел. Менә башкасына борчыла инде. Шуңа күрә нәрсә? Адам баласы дөнья белән фитнәләнә. Шуңа күрә дөньяда безгә бирелгән һәрбер ниғмәт ул сиңа фитнә, сынау булып килә. Әгәр дә ул шушы сиңа бирелгән ниғмәт сине Аллаһка якынайтса, синең ахирәттә дәрәҗәңне күтәрсә, әҗр савап җыярга сәбәп булса, бу ниғмәт. Әгәр дә сиңа бирелгән нинди генә ниғмәт булмасын, әгәр ул сине Аллаһтан ерагайтса, демәк бу сиңа нәрсә? Фитнә булды. Демәк син каршы тора алмадыңмы? Менә монда керергә мөмкин бөтен әйбердә. Бөтен әйбердә керә моңа. Моңа байлык керәме? Керә. Шуңа күрә нәрсә? Кемгәдер байлык ул, әлхәмдүлилләh, ниғмәт, чөнки ул закатын бирә, садақасын бирә, әлхәмдүлилләh, ярдәм итә, калбына кертми, кисәсенә генә кертә. Калбына керми аның, кисәсеннән ерак китми. Әлхәмдүлилләh, аңа ниғмәт. Әмма ләкин аңа каршы туру бик авыр. Бик авыр. Күпләрнең кисәсендә юк, уже йөрәгендә утыр акча. Шаймы? Аның кисәсе тишек, мискиннең. Штиен акчасы юк аның. Ул дөнья кылы уже. Кайбер кешенең, әлхәмдүлилләh, Госман ибн Гаффанның, Гумар ибн Абдулгазизнең, тагын кемнәрне әйтә алабыз? Абдурахман ибн Гауфмы, сахабалар. Аларның алтын көмешләре сана бетергесез. Ләкин аларның калипләрендә Аллаһ булды, ахирәт булды. Алар бер кашанда йөрәккә кертмәделәр бу малларын. Без күрәбез шундый кешеләр, аларның ни пичагым акчасы да юк, берсе дә юк. Аның йөрәгендә утыра ул. Кисәсендә юк, йөрәгендә утыра. Бу фитнә. Шулай бит. Шуңа күрә фитнә булала мал-мөлкәт. Фитнә булала синең салган йортыңда, синең утырып йөргән атыңда тәкәберләнеп китә кайбер кеше. Шулай бит инде, хәлдәрәк машинага утырса, башкаларны күрми башлый. Һәм аның өчен бер генә знак күз алдында, мондый сары знак. Главная дорога. Главное там, где я даю. Шуңа күрә ул беркемне дә күрми. Ул гына ни. Аннарысын фитнә булырга мөмкин. Гаиләдә ир фитнә булырга мөмкин, хатын фитнә булырга мөмкин. Бик күп кешеләр хатын кыз фитнәсе белән алданалар. Балалар фитнә булырга мөмкинме? Еще какой фитнә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Әл-валаду, дөреслектә бала диде, мәҗбәнәтун, мәбхәләтун, мәхзәнәтун, мәҗһәләтун ва мәбхәләтун мәкилә. Ягъни 5 төрле нәрсәгә сәбәп диде бала. Беренчесе, ул куркаклыкның сәбәбе диде. Ни өчен куркаклык сәбәбе? Чөнки, мәсәлән, Алла сакласын, сугыш килде. Илеңне сакларга кирәк, динеңне, милләтеңне сакларга кирәк. Ул әйтә, "Юк, минем балалар бар" ди. Чөнки балалар сәбәпле куркаклык килә кешегә ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям икенчесе әйтте, наданлыкның сәбәбе диде. Мәсәлән, кеше гыйлем ала алмый, чөнки аңа балаларын карарга кирәк. Шулай бит инде. Бигрәк тә хатын кызга инде гыйлем ала алмый, дәрескә килә алмый, чөнки балаларны килергә кирәк. Ягъни ул реалии жизни. Шулай бит инде. Син телисеңме, юкмы, ул сиңа наданлыгыңа сәбәп. Саранлыкка сәбәп диде. Кымсызлыкка сәбәп диде саранлык. Ягъни бирергә кирәк садака, закат бирергә кирәк. Юк, минем менә балаларга тегене аласы бар, моны аласы бар, тегендә парасы бар, монда парасы бар. Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кайгыга сәбәп диде. Мәсәлән, шул ук нәрсәдер биреп бетерә алмаса, кайгыра башлый. Шулай бит инде. Менә 5 төрлен әйтте. Ягъни
нигъмәт, бала нигъмәт. Һәм ләкин ул зур фитнә булырга мөмкин. Менә без Аллаһтан сорыйбыз, шушы тормыш, гомер фитнәләреннән сакла мине дип. Сакла безне дип. Ягъни минем тапкан малым да миңа фитнә булмасын, Раббым. Минем иләнгән хатыным, кияүгә чыккан ирем миңа фитнә булмасын. Тудырып үстергән балам миңа фитнә булмасын. Алган гыйлемем миңа фитнә булмасын дип. Ягъни гомумән яшәешнең тормышта була торган фитнәләрдән сакла. Бу бик кирәкле дуга. Бу бик кирәкле. Моның сүзләре кыска булса да, мәгънәсе бик зур. Чөнки яшәеш, тормыш фитнәләре кешенең диненә, тәненә, тормышына зыян китерә торган нәрсәләр. Шулай бит. Шуңа күрә Алла сакласын бу фитнәләрдән, бу нәрсәләр безгә фитнә булырга тиеш түгел. Безгә фитнә булырга тиеш түгел. Аллаһ Тәгалә нәрсәдә: "Я аyyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an zikrillah." Иман китергән бәндәләр, сезнең мал-мөлкәтләрегездә, балаларыгызда сезне Аллаһны зикр итүдән этәрмәсен ди. Ярагайтмасын ди. "Ва май яф'ал залика фа улайка хумул хасирун." Һәм кемнәр шулай эшлиләр, алар бөтенесе хәсрәттә ди. Кемнәр шулай эшлиләр, алар бөтенесе хәсрәттә ди. Ягъни хәсрәт в убытке була. Алар җиңеләчәкләр, торачаклар ди. Менә шуңа күрә Алла сакласын тормыш фитнәләре. Аннан да каты фитнә үлем фитнәсе. Аллаһ субханаху ва тәгалә мөселманнарны сыный бу дөньяда сыный тормыш сынаулары белән, тормыш фитнәләре белән. Шулай бит инде. Санадык инде, яңадан санап тормыйм. Моннан да каты фитнә үлем фитнәсе. Үлем кайбер кеше әйтә: "Эй, бәхетле ди, ятып йоклаганда уянмаган ди." Бөтен кеше үлем фитнәсен татыячак. Менә бар шундый исламда шундый сүз сакаратул маут, агония смерти. Үлем исереклеге дип атала. Кешегә үлем килгәч, ул керә шушы исерек хәлгә. Үлем исереклегенә керә. Хәтта Аллаһ Тәгалә карагыз Коръәндә нәрсә ди? "Ва таран нас сукара ва ма хум бисукара" ди. Кыямәт көнендә син күрерсең кешеләрне исерек хәлдә ди. Ләкин алар исерек булмаслар ди. Бу көннең газабы каты булыр ди. Ягъни кешеләр куркудан исерешәкләр. Арак ичкәннән түгел. Кешеләрнең аңларын җуячаклар. Алар нәрсә сөйләгәннәрен, нәрсә... Менә шушы исереклек адәм баласына үлеме килгәч ирешә. Аллаһ Тәгалә адәм баласын кертә шушы исерек хәлгә, һәм адәм баласының бу вакытта башы контроль эшләми башлый. Һәм шушы вакытта нәрсә барлыкка килә? Адәм баласының менә монда күңел түрендә нәрсә утыра, шул аның тышына бәреп чыга. Һәм шайтан моның белән, моны бик яхшы белә. Һәм иблис бүтән көчен куя, үлем исереклеге килгәч адәм баласын күферлеккә төшерергә. Чөнки шайтанның бу соңгы нәрсә? Шанс. Адәм баласын аздырырга. Шайтан белә, әгәр дә кеше гомер буе мөселман булып йөреп тә, үлер алдыннан күферлектә үлсә, битте, тамам. Шулай бит. Шуңа күрә шайтан үзенең бүтән гаскәрен җиңә. Карагыз, Әбу Талиб үлем исереклегендә, үлем түшәгендә ята, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Эй, абыем ди, шаһадат китер ди. Битте, намаз укырга вакыт юк, ураза тотырга вакыт юк, хаҗ кылырга вакыт юк, бер нәрсәгә вакыт юк. Ашһаду ан ла илаха илляллаһ дип әйтергә вакыт бар. Әйтте шаһадатны ди, кыямәт көнендә сиңа мәгъфират сораячакмын ди, җәннәт сораячакмын ди." Икенче якта басып тора теге шайтаннар. Шулаймы? Мөшрикләр басып торды. "Нишлисең син, Әбу Талиб? Атабызның диненнән ваз кичәсеңме?" дип кытыртып тордылар. Шайтан шуларны җибәрде. Һәм үлгәндә нәрсә дип әйтте? "Мин ата-бабамның динендә калам" диде. Ягъни мәҗүси, мөшрик булып үләм ди. Кафир булды. Тамам, битте. Пәйгамбәр бер нәрсә эшли алмый. Менә шуңа күрә һәрбер кешегә килә шайтан. Һәм ул бүтән кешен куя. Үлем исереклеге вакытында кешенең эчендә нәрсә бар шул, аның бер нинди контроль калмый. Оялу дигән әйбер. Мәсәлән, кай вакыт без бу дөньяда кемгәдер бик начар сүзләр әйтәсе килсә дә әйтмәскә мөмкин без. Әдәп саклап, шулаймы?
оялып, аның последствияларыннан куркып, үлем исереклеге килгәч, бер нинди контроль калмый. Без үзебез контроль итә алмыйбыз. Мунафиклык бетә, икейөзлелек бетә. Син икейөзле булып, гомер буе җиргә мош нитеп, диндар булып, фериштә балчыгы булып, үлем исереклеге килгәч, синең улай берең бетә. Һәм синең ишеңдә нәрсә бар? Бөтенесе тышка чыга. Алла сакласын. Менә бу үлем исереклеге дип атала. Һәм менә без Аллаһтан сорыйбыз, шушы вакытта безгә ныклык бир дип. Моның фитнәсеннән сакла дип. Әйтәләр, нәрсә ул үлем дигәч, әйтәләр, менә үлем кеше өчен ул менә бар бит, әйтик, бер савыт канистры, савыт, диме? Аның канистрының капкачы юк. Менә шушы канистрны хәзер аударабыз. Аның иченнән нәрсә чыга? Ха? Аның ичендә нәрсә бар, шул чыга. Менә үлем шушу. Үлем исереклеге кешене йыккач, Әдәмнең ичендә ни бар, бөтенесен чыгара. Бөтенесен чыгара ул. Чөнки аның бер нинди контроль калмый. Әгәр дә кеше тыштан мөселман булып, диндарланып йөреп, эчтә аның көфрлек утырса, ул ла илаха иллаллах дип әйтмәячәк. Ул көфрлектә үләчәк. Хәтта шундый галимнәр бар, 1000нән артык җыйган шушы үлем исереклекләренең очракларын. Әйе, мәсәлән, анда күп килә инде ул. Мәсәлән, берсе дуга кыла, кырына киләләр, балалары килә, әтиләре үлергә ята, әти ди, менә ди, ла илаха иллаллах әйт инде ди, әйт, ишхат, ди, шәһадәт әйт ди. Бу гомер буе ишеп йөргән. Салып йөргән. Шуннан бу әйтә, үзеңә дә сал, мине дә онытма ди. Һәм үлә. Менә бетте, чөнки аның калбендә нәрсә булган? Шәһадәт кәлимәсе булмаган аның. Аның йөрәгендә нәрсә? Мәхәббәт шишәгә булган. Ул шишәгә табынган. Шуңа күрә кай вакыт бисмилласын әйтсә дә, аның ичендә нәрсә бар, шул чыга. Мәсәлән, икенче берәү фитнәләнгән сәүдә белән, ул гомер буе материал саткан, кумаш саткан, чүпрәк саткан. Шуннан соң балалар әйтә, әтибез, әйт, ла илаха иллаллах дигәч, бу әйтә, менә бу кумашның бәясе яхшырак ди. Монсыныкы яманрак, арзанрак ди, монсын ал дип сәүдә итеп үлә. Кемдер җырлап үлә. Чөнки аның калбендә җыр булган, ла илаха иллаллах булмаган. Кемдер сүгенеп үлә. Бер сүз калмаска мөмкин, аты юлы белән сүгенеп үлә, чөнки аның ичендә шул булган. Монда контроль юк, бер нинди дә. Кемдер, мәсәлән, күптән түгел булган хәлләрнең берсе гарәп илләрендә бер малай, берсенең малайы нитә инде? Тәртипсезләнеп йөри, шулай дөньяга алданып, нитеп йөри, әтисе инде насихат кыла, аңламый. Һәм инде нишлисең, авырумы килеп, авырый һәм үлергә ята. Шуннан соң әтисе инде моны гел шулай мәҗбүри намаз укыткан була, ниткән була. Шуннан соң бу үлергә ятканда булды, моның үлем исереклеге башлана, кырында әнисе, әтисе. Шуннан соң Коръан бирегез әле ди. Коръан бирегез миңа ди. Бирегез Коръан ди. Әтисе сөенә инде, хәзер улым ди, үлер алдыннан Коръан укый ди. Шуннан соң аның кулына китап, Коръан китабы тоттыралар. Ул менә шулай күтәрә, ята бит инде, үлергә ята. Күтәрә дә, шәһадәт китерәм ди. Бу шәһадәт китерә. Мин шушы Коръанга кафир булдым ди. Һәм үлә шундук үлә. Бетте, менә аның ичендә нәрсә? Аллаһ Тәгалә тышына шуны чыгара. Шуңа күрә менә бу үлем исереклеге аша хәтта кем үтте? Мөхәммәд пәйгамбәр үтте. Маңгайлары тирләп чыкты. Аңына килгәч, субханалла ва инна лил маути сакарат диде. Шуннан да үлемнең исереклеге бар икән диде. Мөхәммәд пәйгамбәр дә шушы авырлыкны, үлем ачысын татыды. Хәтта бик күп сахабалар ышанмадылар пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең үләсенә. Шулай бит инде. Ышанмадылар. Һәм нәрсә? Әбу Бәкр килеп, пәйгамбәребезнең тотып карады, маңгайыннан үпте. Күрде аның үлем исереклеген татыганын һәм әйтте: "Раббың синең рәхимле" диде. Ул сиңа 2 тапкыр үлем исереклеген татырга бирмәячәк, син үлдең диде. Һәм чыгып ул әйтте, шулай бит? Үлде диде Аллаһның илчесе диде. Ышаныгыз диде, кабул итегез диде. Гомәр кабул итә алмаганны. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә үлем фитнәсе, ул инде зур фитнә һәм бөтен кеше аның үтә. Шуңа күрә кемдер тиз генә бауга менеп котылмакчы була, без белмибез аның ичендә нәрсә кайнады. Белмибез. Шуңа күрә
Біз ана әйтә алмыйбыз, менә тиз генә җайлы гына проблеманы җиңә алмады да, чөнки күп кеше бит хәтта үләсе килгәнгә менми бауга. Кеше, психологлар да әйтәләр, кеше нишләргә белмәгәннән, менә чарасызлыктан менә. Хәтта бер вакыт журналистлар җибәргәннәр миңа бер пачка хатлар, кешеләр үлер алдыннан язып калдырган хатларны. Ягъни алар менә күп ул хатларны укып торасың. Алар күбесе кеше үләсе яшисе килмәгәннән үзенә үзе кул салмаган. Ул ничек яшәргә белми. Ягъни килгән ниндидер проблема. Тормышта килеп баскан ниндидер аңа бер йөк, ул шуны күтәрә алмый. Һәм ул шуннан нишләмәкче була? Качмакчы була. Теге бәләкәй чакта юрган астына керәсең бит, кирип качасың бит. Юк кебек анда бердә, ләкин бердә китми. Шуның белән менә шуның кебек тынычланмакчы була да һәм үз өстенә нәрсә ала? Алла сакласын, тагын да зур газап, тагын да зур хәсрәт. Анда уже котылып булмый. Булмый. Менә шуңа күрә бер кемне дә әйтеп булмый. Менә тиз генә китте дә барды дип. Инде әлбәттә кемдер җиңелрәк үлем белән үләчәк, кемдер авыррак үлем белән, ләкин Аллаһ Тәгалә инде безгә җиңеллек бирсен, һәм үлем вакытында, үлем исереклеге килгәч, безгә ныклык бирсен. Аллаһ Тәгалә ныклык биргән кеше шәһадәтен дә әйтәчәк. Имам Ахмад, беләбез, Ханбали мәзһәбенең, biz инде 4 мәзһәб, менә һәрбер без үзебез инде Абу Ханифа мәзһәбендә булсак та, без һәрбер мәзһәбнең галимен шушы башында торган, без яратабыз аларны, біз аларны хөрмәт итәбез, чөнки ул әһле сунна галимнәре. Имам Ахмад үлгәндә Иблис киләнең кырына. Иблис килә. Һәм Имам Ахмадның үлем исереклеге башлангач, югалы дип әйтә ул. Югалы ди. Шуннан соң сорыйлар, нәрсә булды дип, остазыбыз дип сорыйлар, кырында утырган кешеләр. Имам Ахмад әйтә, яңа гына миңа Иблис үзе килде ди. Һәм әйтте ди, әй Ахмад, гомер буе синең белән сугыштык, син барыбер мине җиңдең дип әйтте ди. Мин аңа югалы дип әйттем ди. Ни өчен? Әле җан чыкмаган. Шушы соңгы мизгелләрдә булды, Ахмад, тынычлан дип әйтергә килгән. Шулаймы? Вәсвәсә кертер өчен ул әйтте, югалы диде. Менә шуңа күрә, әлхәмдүлилләh, инде Имам Ахмадка Аллаһ Тәгалә ныклык бирде. Шушы үлем исереклегендә. Кайбер кешегә килә, мәсәлән, шайтан килә әнисенең кыяфәтендә. Мәсәлән, мөселман кешесенә килә әнисенең кыяфәте. Аның әнисе күптән үлгән, ул аны сагынган. Әни бит инде кадерле, шулай бит. Әнисе килә дә, янәсе теге дөньядан әйтә, улым ди, ислам дөрес түгел ди. Кызым ди, мөселманлык дөрес түгел ди. Юк, син ди күфрлек кылды. Һәм кеше алданырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә әлбәттә ныклык бирмәсә. Бу зур тема инде. Безнең дәресебез үтеп китте инде шуның белән. Һәм инде Дәҗҗал фитнәсе бу инде кешелек тарихында җир өстенә килә торган фитнәләрнең иң авыры, иң куркынычлы. Иң куркынычлы. Бу Дәҗҗал фитнәсе үлем фитнәсеннән дә куркыныч. Һәм беләбез, Дәҗҗал ул Адәм баласы, ул кеше була, кызыл тәнле, шулай бит инде Адәм баласы. Ахыр заман алдыннан ул җир өстенә киләчәк һәм мин Аллаһ дип әйтәчәк. Мин илаһ дип әйтәчәк һәм Аллаһ Тәгалә аңа күпмедер дәрәҗәдә диндарлыклары зәгыйф булган, Аллаһыдан ярак булган, гыйлемнән ярак булган кешеләрне адаштырырга Аллаһ Тәгалә аңа мөмкинлек бирә. Һәм ул кайбер нәрсәләрне, мәсәлән, бер кешене бер урыннан икенче урынга күчертә ала. Аннан соң бөтен җиннәр, шайтаннар аңа хезмәт итәчәк. Һәм менә бу Дәҗҗал ул үзен мин илаһ дип әйтеп, үз артыннан бик күп кешеләрне яртәчәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Дәҗҗал турында ишетсәгез качыгыз диде. Аңа каршы барыгыз димәде. Чөнки Дәҗҗал ул шул кадәр ялганчы, шул кадәр алдакчы, аңа каршы чыгып барганчы качырга кирәк аннан. Качырга, чөнки ул фитнә, ул алдый. Хәтта бер егет әйтәчәк дип килә бит хәдисләрдә. Юк, мин аңа барам ди. Нишләп мин аңа алданырга тиеш ди? Аның маңгаенда 3 хәреф була. Кафара, кафир дип язылган була. Аны мөселманнар күрәчәк, араб телен белсә дә, белмәсә дә. Һәм ул аңа бара. Шуннан соң әйтә, мин сиңа инанмыйм ди, мин сиңа ышанмыйм, син Дәҗҗал ди. Шуннан соң әйтә, аның әтисе әнисе үлгән була, ул аларны яраткан була. Шуннан соң әйтә, кая әти-әнинең каберен күрсәт ди.
Мин үлгәннәрне терелтәм ди. Үлгәнне кем терелтә? Аллаһ кына терелтә. Ничек ти син үлгәнне терелтәсең? Терелтәм ди, күрсәт ди. Әниеңнең кабрын. Шуннан соң бу бара әтисенең, әнисенең кабрына һәм Дәҗҗал әйтә, тор ди фулан ди. Тор әнисе ди. Һәм кабрдан әнисе торып чыга. Ләкин ул әнисе булмый, бер җин була. Әнисе кыяфәтенә кергән. Менә шулай иттереп ул үзенә кешеләрне нишлек яңгыр яудыраманда тагын нәрсәдер эшли, кешеләрне үзенә җәлеп итеп алды. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям качыгыз диде. Әлхәмдүлилләһ, Гайса алейһиссәлам килеп, Гайса пәйгамбәр төшеп күкләрдән Дәҗҗалны үтерә. Дәҗҗалны үтерә. Һәм менә шушы дүрт нәрсә. Һәм Дәҗҗал кайчан килер ди? Тоже онытырга ярамый. Дәҗҗал минбәрләрдән сөйләнми башлагач килер ди. Кешеләр Дәҗҗалның кем икәнен белми башлагач килер ди Дәҗҗал. Шуңа күрә Дәҗҗалның кем икәнен бөтен пәйгамбәр сөйләгән. Һәм бөтен пәйгамбәр дуга кылган, һәм бөтен пәйгамбәр әйткән, дуга кылыгыз дигән Дәҗҗалның явызлыгыннан безнең пәйгамбәребез ахыр пәйгамбәр буларак тагын да күбрәк кылган. Менә шулай итеп, дүрт нәрсә: кабер газабы, җәһәннәм газабы беренче, кабер газабы, тормыш һәм әҗәл, ягъни үлем фитнәләре, аңлаштык, шулай бит нәрсә турында сүз бара. Һәм соңгысы, дүртенчесе, Дәҗҗал фитнәсенең явызлыгыннан сакла мине диде. Һәм кайбер табигыйннар, кайбер галимнәр, хәтта балаларының намаз укыганда тыңлап торганнар, мәсәлән, Имам Таус бер вакыт улының намаз укыганын тыңлап торган, һәм намазында ул шушы дүрт нәрсәдән сыйынмаганын күргәч, яңадан намазын укы дигән. Ул бит бер караганда намаз бозылмый аннан, шулай бит? Бозылмый, ул бит фарыз түгел. Булар нәфил сөннәт эшләр. Ләкин ул аның йөрәгенә сеңдерергә тырышкан. Бәләкәйдән менә шушы дуганы укысын өчен. Шуңа күрә моның әһәмияте зур. Инде һәм моннан тышта пәйгамбәребезнең башка дугалары да бар. Аларны инде сез дуга китапларында карый аласыз. Мәсәлән, Аллаһумма инни заламту нафси зулман кафиран ва ла ягфиру зунуба илля ант. И Раббым, мин үземә күп зулымлык, гаделсезлек кылдым ди, гынах кылып, һәм синнән башка гынахларны гафу итүче юк ди. Фагфирли магфирatan min indika, һәм үзеңдә булган магфират белән мине кичерсәң иде, вархамни, миңа рәхмәтеңне салсаң иде, иннaka антал гафурур рахим. Һәм башка, мәсәлән, дуга бар. Мугаз ибн Җабал белән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям чыгып китәләр сәфәргә, һәм бер сахаба, ул инде шулай күп белмәй инде зикрләр, Пәйгамбәр намаз ахырыннан дуга кыла шулай. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Син нәрсә сөйлисең анда?" ди. "Нәрсә сөйлисең?" ди. Бу әйтә: "Мин инде ди, әллә нәрсә сөйләмим ди. Мин ди, и Раббым, миңа җәннәт бир, җәһәннәмнән сакла" дип әйтәм ди. "Мин бит синең Мугаз белән авыз ишеңнән нәрсә бакылтаганны аңламыйм" ди. Шулай әйтә инде, ягъни кызык итеп әйтә инде. Авыз ишеңнән нәрсәдер сөйләнгәнеңне мин аңламыйм ди. Шуңа күрә мин инде гади кеше ди. Аллаһтан җәннәт сорыйм да, җәһәннәмнән сакла дип әйтәм ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Без дә шул тирәдә йөрибез инде" ди. Әллә кая китмәдек ди. Ягъни бездә әллә ни зур сүзләр әйтмибез, син әйткән сүзләрне әйтә. Шуңа күрә шулай ук сәлам алдыннан ярый кылырга дуга, менә бу: "Аллаһумма инни ас'алукал җанна ва а'уду бика минан нар" дип. Шәр тапкыр әйтсәгез дә була, күбрәк әйтсәгез дә була. Валлаһу а'лам. Аннан соң сәлам биреп, без инде чыгабыз. Ихрамнан чыгабыз. Шулай бит? Иншаллаһ, киләсе дәрестә дәвам итәрбез. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.